Тугызынчы файда әннә нәфха рухи якун бада тәмами арбаати ашхур. 4 айдан соң балага җан өрелә. 4 айдан соң балага җан өрелә, шуны белдек. Һәм әгәр дә без моны белгәч, монда инде хөкемнәр тезелеп китә. Зур-зур күп-күп хөкемнәр тезелеп китә. Чөнки әгәр дә балага җан өрелгәч, инде ул полноценный кеше була. Полноценный кеше була. Әгәр дә җан өрелгәннән соң кеше яки хатын-кыз абортка бара икән, баласын төшерә икән, инде ул исән кешене үтергән хөкемдә була. Үтерүче була. Врачы да үтерүче, убийцалар шулай бит. Әнисе дә үтерүче була. Бәлкем чит кешене үтерми, бәлкем үзенең баласын үтерүче була. Бу икеләтә гөнаһ бит, шулай бит. Чит кешене түгел, бәлкем үзенең баласын үтерә. Менә алар үзләре сөйлиләр, эй, нинди элек кешеләр ерткыч булганнар, терләп баланы күмгәннәр, ә үзләре нишлиләр? Үзләре баланы бит чистартып, кырып, себереп, әле алай гына түгел, әле элекке кешеләр э, баланы э, үтергәндә, мөмкиндер буып үтергәннәрдер, мөмкиндер җиргә күмеп үтергәннәрдер. Әлбәттә, бик куркыныч, аны сөйләү йөрәкләр ярыла. Ә сез Менә абортка барыш, анда баланы кисәкләп-кисәкләп үтерәләр. Башта аягын кисеп чыгаралар, аны икенче аягын кисеп чыгаралар, аны кулын кисеп чыгаралар, аны менә кисәкләп-кисәкләп врач турый. Ул бит исән бала бит ул. Җаны өрелгән, ул бит пычактан кача, нишләргә белми. Хм. Субханалла. Үтерүчеләр. Шуңа менә бу хөкемнәрне белү кирәк. 4 айдан соң инде балага җан өрелә. Полноценный кеше була. Әгәр дә вафат була икән, 4 айдан соң ул балага исем кушыла. Исем Абдулла, мәсәлән, яки Абдурахман, яки Әхмәд, яки Мухаммад. Әни төрле исем куша аласың. Абдулла гына түгел. Ни искә төшердем, безнең якларда әгәр дә үлгән бала туа икән, үлгән бала килеп чыга, Абдулла дип исем кушалар. Әй, әгәр дә инде шушы бала исән рәвештә туа икән, Айдар, Марат, Альберт, Илсур, Альфред, Рамил, шундый. Бит нишләп шулай? Әй, әгәр тумаса, Абдулла дип ти ислам исемнәрен кушалар. Алла Тәгалә яраткан исемнәрен кушалар. Тумаса, Абдулла дип кушалар автоматически. Әгәр туа икән исән сау, Альберт, Артур, анда тагын нинди исемнәр кушалар. Бу ни хәл инде бу? Субханалла, Алла Тәгалә биргән нимәткә шөкер итмәүчеләр. Күрәсеңме? Хуш, Аллаһка яраткан исемнәрен Абдулла, Абдурахман, Абдулкәрим, э, Абдулхамид, пәйгамбәрнең исемнәрен, пәйгамбәрләрнең исемнәрен, шулай бит? Ә болар кирегә эшлиләр. Алла Тәгалә исән бала бирә, юк, ниндер исемнәр куша башлыйлар. Тузы язмаган. Юк, чынлап бит инде менә э, Альберт анда, Альфредлар анда, ул бит инде синең халкыңны үтергән кешеләрнең исемнәрен кушу бит инде. Немец исемнәре бит инде. Шулай бит? Үзләре горурланар, безнең ата-бабаларыбыз шулай булган, немецлар кабахәт булган. Үзегез шуларны сүгез, үзләрегез шуның исемнәрен үзегезнең балаларыгызга кушасыз. Особенно татарлар кушты. Шул татарлар, мин монда сүз бара татарлар, руслар юк, руслар гомер-гомергә үзләренең исемнәрен кушалар. Александр, анда Саша, Маша, Наташа, алар һәр вакытта менә гореф-гадәтләрен китмиләр алар, беләсеңме? Шул хәл динне тоталар, шул хәле китмиләр. Ә без татарларын кара. Әй, җир өстендә нинди исемнәр бар, бөтен кешенең исемнәрен чүпләп кенә торалар. Главный матур, матур, все, давай. Әй, бер кино карыйлар, сериал карыйлар. Кара нинди матур исем. Әйдә. Шулай бит инде. Менә татар кешесе бигрәк үзен дин тотмый, бигрәк дине белән горурланмый инде менә. Юк инде, юк инде менә татар халкында, юк инде менә, юк. Ә менә русларда бу якта гыйбрәт, э, үрнәк бар менә бу яктан. Менә нинди генә елларга, нинди генә гасырларда карама, руслар үзләренең гомер-гомердә нинди исемнәр булган, һәрдә шул исемнәр. Беләсеңме? Ә татарлар юк, субханалла. Менә әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, хәзер кайта башладылар инде. Менә исем кушалар бит матур. Э, Юсуф анда, э, Әмир, Әхмәт, Мөхәммәд, шундый исемнәр, Рамазан, һәр исем куша башладылар, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Баракаллаһу фикум. Шейх Әл-Усаймин рахимулла монда берничә мәсьәләне искә төшерә. Әгәр дә җан өрелмәсә, җан өрелмәсә, әле бер айда, ике айда баланы төшерергә ярыймы, юкмы, дарулар белән. Анда бит ул вакытта бала бит әле куертылган кан гына була, кеше түгел, шулай бит. Яки анда була ул су була, нутфа гына була. Яки ит кисәге генә була әле. Менә бу вакытта баланы төшерергә ярыймы, юкмы? Бала төшерә торган даруларны кулланып, Шәйх Усаймин рахимулла әйтә, э, бу мәсьәлә хилафи дип әйтә, ләкин дөресрәге шул, алай эшләү кирәк түгел. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә катнашу була, Аллаһның тәкъдиренә, Аллаһның теләгенә каршы бару була. Хәтта ул э, баланы төшерсәләр дә, шушы даруларны ашап, ул кеше үтергән гөнаһсы булмый, чөнки ул бит ул бала әле кеше хөкемендә түгел, аңа җан өрелмәгән, аның әле куллары, аяклары юк. Әйе, ул вакытта гөнаһысы андый зур гөнаһ түгел, олы гөнаһ түгел. Ләкин инде Аллаһның эшенә тыгылу, кысылу була. Ә чөнки Аллаһ Тәгалә теләгән икән, Аллаһның теләге тормышка ашсын, Аллаһның теләге белән риза бул. Әгәр дә инде хатын-кыз файдасына булса инде, мәсәлән, әнисенең файдасына булса, мәсәлән, әнисе чирләбрәк тора, әнисенең сәламәтлеге өчен булса, монда инде сәбәп бар, монда дарурат бар, монда инде гөнаһ булмас, зыян булмас. Әмма әгәр дә җан өрелсә, карагыз, әгәр дә җан өрелә икән балага, инде селкенә, аяклары, куллары бар, йөрәк тибеше бар. Шуннан соң врачлар әйтә икән, эй, хатын-кыз, әйдә син балаңны төшер, балаңны төшермәсәң, үзең дә үләсең һәм Балаң да үлә, әйе, төшер балаңны дип әмер итәләр икән, монда Шәү Усәм әйтә, юк ди, аларның сүзләренә ияреп баланы төшерергә ярамый. Ни өчен? Чөнки баланы төшерсәң, син үтерүче буласың. Һәм безнең ислам динендә Коръәнгә һәм сөннәткә нигезләнгән кагыйдә, бер кешене саклыйм дип, икенче кешене үтерергә ярамый. Бер кешене саклыйм дип, икенче кешене үтерергә ярамый. Мәсәлән, хәтта синең маңгаеңа мылтык терәсәләр дә, яки сине үтерәбез, яки әнә теге кешене ат дип әйтәләр икән, сиңа ярамый атырга. Син үзенең саклыйм дип кешене, гаепсез кешене сиңа үтерергә ярамый. Беләсеңме? Хәтта бала кеше вафат булса да, мәсәлән, врачлар әйтәләр, әйдә, хатын-кыз, син балаңны төшер, балаңны төшермәсәң, балаң барыбер үләчәк, яки син үләчәксең. Шәйх Усәймин рәхмәт әйтә, врачлар белән килешергә кирәк түгел, ярамый, чөнки син үтерүче буласың. Әгәр дә бала үлә икән, Аллаһ Тәгалә үтерүче. Шулай Аллаһ Тәгалә һәлак итүче. Ә син үтерүче булмыйсың. Әгәр дә инде баласы үлеп, аны инде чыгарасың һәм әнисе аннан соң исән кала. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә чыгу юлын күрсәтүче, менә хәтта безнең тәҗрибәдә күпме шундый хәлләр булды. Менә мөселманнар күпме вакыйга сөйләделәр. Без врачларга бардык, алар безгә әйттеләр, төшерегез балагызны, төшермәсә үзең үләсең, фәлән төгән булачак. Без Аллаһтан куркып төшермәдек ди. Һәм бала исән туа, үзләре дә әлхәмдүлилләһ исән сау. Беләсеңме? Әлхәмдүлилләһ. Аллаһның кушканнарын эшләделәр, ә үтерүчеләр булмадылар.